10 февральда парламентарийлер Дәүләт Советының язгы сессиясын башлап җибәрә. Президиум утырышында шундый карарга килделәр. Көн тәртибендәге 20 мәсьәлә арасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил доклады, Дәүләт яшьләр сәясәте стратегиясе турында хөкүмәт сәгате. Депутатлар шәһәр төзелеше эшчәнлеге, җир асты байлыкларыннан файдалану мәсьәләләре буенча карарлар кабул итәргә, шулай ук халык алдында хакимият системасында җирле үзидарәнең гомуми принциплары турында мөһим федераль закон проектын карарга планлаштыра. Искәртеп узабыз, парламентарийлар аның белән килеште. Кайбер маддәләр җитди үзгәрешләр таләп итә дип саныйлар. Эшче төркем төзәтмәләр тәкъдим итте. Аларның 10-е булачак сессияда карала. Калган тәкъдимнәрне Россия парламентына Татарстаннан сайланган Дума депутатлары кертергә тиеш. Минем уйлавым буенча безнең фикерләр менә Россия Федерацияның хөкүмәте фикерләре белән күбесе якын булмаса, якын һәм бердәм булып менә икенче укылышта каралырга тиеш икәнен без тойдык. Шуның өчен моны безнең депутатлар белән менә Мәскәүдәме я Казандамы очрашабыз. Бик кыска гына вакытта алар белән бергә эштәлегенә кирип, аларны өйрәтеп, һәм материал әзерләп биреп, алардан да ярдәмебезне көтәбез.